Біздің подземкалар кебек кенә түгел монда, җәмәгать. Нәрсә генә юк. Менә моның өчен дә респект, айрым уважуха маңа. Нормально бетәме тротуар. Киңрәк булып сыймасаң, туп-туры юлга чыгып китәчәксең. Хәтта менә бу тимерләрен дә алып куйганнар. Сыйлаучыларга махсус. Рахат инде Төркиядә. Бөтенләй бер каралган. Әйтәм бит җәмәгать, буларның тыкрыклары матур. Матур урыннар күрәсең килсә, төп юлдан китеп, тыкрыкка бурылырга кирәк. Шул вакытта гына матурлыкны күреп буламын. Төп юлда зур проспектларда иске биналар да юк алай. Менә монда тыкрыкларда монда күренә искелек, менә монда күренә матурлык. Һәм начар тәре булуын күренә шундук тауга менә алмаганлыгың. Булар бер туганнар инде. Әйме, писәйләр. Бик охшаш игезәкләр кебек. Ничегенде Галатага келіп, банан ашамасқа җәмәгать. Таң кешесе дә тирәлмәсә яхшы булыр я. Ойден мөмкин булмаган хәл. Бүгенге сәяхәтебезнең спонсоры банан булачак җәмәгать. Күренешләр ут, күренешләр бер дигән. Менә бу абзыкаеңны миңа бәйләнеп бирмәсә, бөтенләй ут булыр я. Кая барасың шунда килә. Әйдә 3нче дәрәҗәгә. Ашыйбыз. Утырып ял итәбез дә. Һәм маңа нигә кайтырбыз. Материал бик күп җыелды. Ничек монтажлап бетерермен белмим. Алтынчы 17-нче гасырга савыт сабалар мен сиңа әйтим. Монда атаган киме ясалган тәлинке кестерүл генә җитми инде. О. Укшылар тишеге. Кимедәге кебек. Сып кына качып барып ятырга. Җәмәгать тарала бит, Галатагыз тарала, эштән чыгып ятыгар әле. Түзәтегез, что такое? Менә монда таган кесәләр. Ниченче гасыр дигән? Неолитик чоры. Кыскасы миннән зуррак инде бу. Менә ул матур инде, сүз дә юк. Астана кафешкалар бар. Һәм иң кызыгы түбә өстләрендә дә кафешкалар бар, кайбер өйләрдә. Шунда өскә менеп чәй эчеп утыралар. Яки кахва. Бик кызыктырып тора инде бу мине. Әйдәгез әле маҗаралар эзлигә әле. Болгардагы кебек. Болгар искә төшә башлады минем. Анда да калганча да шулай төшкән идем. Моның ничә каты бар икән? Әбүзе бөтенләй инде. Эдем көлкесе. Нәрсә бу? Кара. Bu ventilasyon şaxta axırısıyım. 100% ventilasyon var. Бүтәнчә була алмыйчын ки урам ачык, һәм монда чәгә бар. Һәм монда ушак яндырырга була, камин куясың да шашлык пешерәсең. Так, дубль 2. Тегесеннән бетеп төшеп булмады, бәлки усыннан булыр. Баш тие. Менә шул проблема. Кемгә дип исәпләнеп ясалгандыр бу? Шулар монда. Кытайга китте түгелсең. Бу җәмәгать адашсаң менә шуны кулланып, йолдызларга каратып, кайда икәнеңне белеп була имеш. Ләкин бу миңа булышмаячак. Һәм атиргә ярамый инде. О, бу кибет ахырысы. Бәяләре бар 375 төрк лирасы. Овыр. Тимер кебек. Мени галаталар. 2900 төрк лирасы. Җәмәгать мин моны алганчы үземә телефон алачакмын. Җүмдерәкне.
Galata fonunda bir video yazdık da tağın bir tecrübe ötkərib qarayız xər. Tababız, şişənə degen metro stansiyaсын həm sıdırıb qarayız yoqlarına tobu. Bigrak dar uğramları. Bunda 2 maşına birgə uçurarsa nişik ütelər ekan. Что за лев это тигр dersin. Мындай biрлер de var ekan bunda. Şallıdan qalışmılar ekan bular. Менә bu indi cəməğədi. 100 tapqır etsəngdə indi qaman менә qıtır tabu məni. Nəsə indi bu? Lapır üstən ağa, менә qara. Күрнәм ekan indi. Менә mundağa, mundağa. Bütün yerdə şulay. Xuрлык. 1000 tapqır etsəm də 1001-ci tapqır etərgə rizamıyım bunu. New York'ta Times Square'a oxşagan ayımı? Kertке oxşasalarga kerak bit әле. Qaysa kunlarning birində qolashaqman endi men avzumni ochib. Gildəgiçə, o'zimcha bo'layin. Biraz bo'lsa da jeyib düşmeli. Men butunlay yalqov deyarlik bo'lmasin uchun. Tamam yalqovlanib bitding bet sen deya olmasag'iz uchun. Deya olmasag'iz uchun. Qarang endi yong'in suzlab chiqarib bitamimda. Nesa degan bu? Shishalar, taksi, Osmonbey, yana kapı. Mana yana kapıda so'nggi to'xtalishi. Demak, shunda tushib qolamiz, yana kapıda o'tirashaq bitanini ham to'p-to'g'ri uyga sig'dirashaqmiz degan so'z. Plan shundayroq, tajriba shundayroq. Qilanib qarayk. Vay, qarang endi mashina. Qarang endi mashina men aytayım. Mashina tugul ut bu. Shuning bilan shular jamoat. Bugun butun yerga kirib bir qoyada bo'lmadik desanglar bo'la. Ut bo'ldi gildagicha. Men kötkençe olmadı, güllegiçi. Qarağanınız üçün rahmet, hem müziğinizi saqlayacağım. Dolu bakışlarınla mutluluğunu istedim, kıskandım çoğu zaman. Ölmeni istedim, nasıl böyle umursamaz. Bir şeytana dönüştün öylece sevdiğim kadının. Gidişini izledim, geber, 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 geber.